Тапшыруыбызны Самара шәһәренә юллаган Кутлау хаты ачып җибәрер. Бүген үзенең матур туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Азизова Лейсән Миясәр кызы каршылый. Аны гомер бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Венера, әбисе Сания, тормыш иптәше Ирек, кызы Алина, сеңелесе Миләүшә, тормыш иптәше Александр ихластан котлыйлар. Кышның буранлы көнендә туган гүзәл шәшкәбез табигатькә аеруча җылылык китерде. Шуңа күрә кыш аенда килгән Лейсән яңгырдай ягымлы исем бирдек. Ул кечкенәдән үк шуклыгы, шаянлыгы белән аерылып торды. Авылда 9нчы сыйныфны тәмамлап, Иске Куладка механика технология техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Аннары Самара шәһәренә китеп, хезмәт юлын башлап җибәрде. Яшь булуына карамастан, төпле акыл иясе булып үз гаиләсен кырды. Матур мәхәббәттә алтындай оныгыбыз Алиночканы туды. Шулай матур гына гади гомер кичереп, әкренләп безне шатландырып яшәп килә. Лейсәнебез бик ягымлы бала, газиз онук, кадерле апа, тугрылыклы хатын һәм бар кешендә кызганмый, баласын сөеп гомер кичерә торган ана. Без аны барыбыз да бик яратабыз. Һәм бүген матур гомер бәйрәме көнне, яңа елда килгән, яңа туган көне белән бары саулык, бәхет һәм шатлык кына алып килсен иде дип телисебез килә. Мәхәббәттә, хөрмәттә, игътибарда һәм ихтирамда кыен алтыныбыз. Син моңа шиксез лайыклы. Туган көне Лейсәннең, димәк, гыйнварның башы. Күрәсезме, киек кенә сызылган кара кашы. Күзләре дә бигрәк матур, елмаюы иркәли, күз карашы бар җиһанга шатлык хисе сипкәли. Теләгебез сиңа бүген бәхетең ташып торсын. Бәйрәм көнеңдә ирегең үзе табыннар кырсын. Алинаның һәр адымы сиңа шатлык китерсен. Әкрен генә Хак Тәгалә картлыгыңа җиткерсен. Улыгаям дип уфтанма, шул гомернең кызыгы. Сакласын гомер буенда иптәшеңнең ышыгы. Юлларыңда очрамасын начар булган адәмнәр, яза-яза бетеп куя инде безнең каләмнәр. Сүзебезне төгәл итеп котлыйбыз бәйрәм белән, барча туган, якыннарың, күрше, күләннәр белән. Кадерле Лейсән, туган көнегез мубарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы җырны бәйрәм бүләге итеп тыңла әле. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaxtı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa ələ, yaşanda yaşna ələ. Jırla biyib күңел aşı, күңелнең şunday mələ. Tuğan gün ul buləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ul buləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Торт!
Şekerle ağlasın, şoklanıplar ağlasın. Türleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ol bulaklar, hem kanatlı türlekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ol bulaklar, hem kanatlı türlekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Bəxtli güləşəklər.